إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالر بزني يقتن برقوش шушы дөньяларны бар итүче Раббыбыз бер Аллаһка гына тиешле һәм үзенең үрнәге белән безгә ничек итеп гыйбадәт кылу рәвешләрен өйрәтеп калдырган сөйкле пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллямга түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Һәм менә шушы тормышта да адәм баласының гомере бер төрле генә бармый. Гел үзе теләгәнчә генә рәхәт кенә яшәми, аның юлында төрле проблемалар килеп чыга, бәла-казаларга юлыга. Ничек менә юлда барган кебек, гел асфальтлы туры юл гына булмаган кебек, төрле чокырлы, начар юл булган кебек, кешенең тормышы да шундый сикертмәле, чокырлы, төрле авырлыклар белән бара. Һәм бу Аллаһ субхану ва тааляның үзенең бер хикмәте, кешене бер төрле генә рәвештә яшәтмәү, төрле бәла-казалар биреп карау, төрле проблемалар белән сынау, кайгы-хәсрәтләр җибәрү. Һәм менә Аллаһ субхану ва тааля адәм баласын сынап тора. Ул сау-сәламәт килеш кенә йөгереп йөргән хәлдә бер заман кисәк кенә авыртып китә дә, һәм инде больниска яки инде өендә ятырга мәҗбүр була, дәваланырга. Яки кеше сәүдәгә кирип китә дә, сәүдәсе үсә, акчалары арта, әмма ләкин кисәк кенә бер вакыт нишли башлый, сәүдәсе туктый, керем китерми башлый. Һәм күпмедер вакыттан соң гомумән инде ябылырга мәҗбүр була, банкротлыкка чыга. Яки берәр кеше әйбәт кенә эшләп йөргәндә, бөтенесе белән дә инде яхшы мөнәсәбәттә булганда инде кыскартылуга эләгеп, эштән куып чыгаралар, һәм күңеле төшә. Мондый мисаллар бик күп китереп була. Нәрсәне әйтәсем килә, Аллаһ Тәгалә шулай ук менә шушындый төрле бәла-казалар белән, кайгы-хәсрәтләр белән безне сынап карый. Һәм менә мондый бәла-казалар килүнең, проблемаларга юлыгының аның бар үз хикмәтләре. Менә бу бәла-казалар, кайгы-хәсрәтләр, борчу-мәшәкатьләр тик томалдан гына килми. Аның бар сәбәпләре. Иң беренче сәбәп, иң беренче хикмәт диек, Аллаһ субхану ва тааля адәм балаларын сынап карый. Имтихан кыла. Шушы килгән бәла-казага сабыр итер микән, риза булыр микән Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә, яки инде ризасызлык күрсәтеп, зарланып, үзенең инде ризасызлыгын белдерер микән дип. Һәм моңа дәлил булып тора Мульк сүрәсенең 2нче аяты: «Халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала». Без ди үлемне һәм тереклекне ди сезне сынап карар өчен бар иттек ди. Кайсыларыгыз яхшырак гамәлле булыр икәнен белер өчен ди.
Менә кешегә төрле сынаулар килү, ул безне сыный. Син чынлап та Аллаһка иман китереп, аның тәкъдиреннән, Аллаһы Тәгаләнең хикмәтеннән риза булып сабыр итерсең микән, яки инде син икейөзле булып, ризасызлык белдереп, зарланырсың микән дип, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә синең иман дәрәҗәңне сыный. Икенче хикмәте, икенче сәбәбе бәла-казаларның безгә ирешүнең, килүнең безнең гөнаһларыбыз, начар, явыз, фәхиш, бозык эшләребез аркасында. Без беләбез, без беребез дә фәрештә түгел. Хаталанып, ялгышып, кайбер вакыт гөнаһлы шомлы гамәлләр кылып куябыз. Һәм менә шушы гөнаһлы гамәлләребез артыбрак, күбрәк китә башласа, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә bir проблема, bir шухасрат җибәрә. Моңа дәлил булып тора Шура сүрәсенең 30-нчы аяты: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яъфу ан касир." Сезгә ирешкән бәла-казалар үз кулларыгыз белән эшләп алган гөнаһлар аркасында ди. Әмма ләкин шуңа карамастан, Аллаһ Тәгалә нәрсәдә күбесен гафу итә ди. Димәк, кисәк кенә авыртып киттек икән, эшебездә берәр проблема туды икән, яки якыннарыбыз бу дөньядан китте икән, һәм башка төрле инде сынау белән сыналдык икән, уйланырга кирәк, bir сәбәп булырга мөмкин безнең гөнаһларыбыз аркасында. Бүгенге көндә безнең гөнаһларыбыз бик күп. Моны инде санап тормыйчы да инде һәр кеше үзе белә. Шулай бит. Киң таралды зина, фәхишлек, ришвәтчелек, алдау, гаделсезлек, зулым, риба, гайбәт. Санап бетергесез. Чөнки кеше рәхәттә яшәгән сайын ул азына башлый. Ул яхшының кадерен оныта. Һәм шул вакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде үзенең җәзасын җибәрә. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте бит, берәр кавымда, берәр җирлектә ачыктан-ачык зина кылына башласа һәм риба, алыш-биреш бирелә башласа, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ди, шушы кавымда Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең җәзасын, газабын үзләренә халал итте ди. Бүгенге көндә инде без инде рибаны да халал кебек күрә башладык, харам дисәк синең белән. Сүз көрәштерә, сугыша, талаша башлыйлар, зинады да инде шуң хәтлектә халал кебек. Яшәп карасыннар әле, никах кирәк дисән, башта яшәп карап инде бер-берсен белсеннәр әле дип исебездә китми. Балаларыбыз, оныкларыбыз йөри. Һәм шуннан инде без гаҗәпләнәбез. Каян килде безгә шушындый пандемиялар, каян килде безгә шушындый кризис? Чөнки гөнаһларыбыз аркасында. Менә шушындый халәткә төшкәнгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушындый җәзасын, азабын да ирештерә. Өченче хикмәт, өченче сәбәп булып тора. Ни өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушы бәла-каза килүнең, Аллаһы Тәгалә шушы сынау белән үзенең кулының гөнаһларын гафу итәсе, ярлыклыйсы килә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ахирәткә калдырасы килми, бу кулының шушы гөнаһлары аркасында ахирәттә газабын, бу дөньяда инде газаплап, аны чистартасы килә, ахирәттә газапламас өчен. Аллаһы Тәгалә рахимле зат. Һәм ул бары тик кешелек дөньясына хәерлек кенә тели. Моны без аңлап кына бетермибез. Кыямәт көнендә җәһәннәмнең газабы ул күпкә куркынычрак, бу дөньяның иң куркыныч бәла-казасына караганда да. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бу дөньяда җиңелрәк газап белән безне чистартып, кыямәт көненә инде газабын киметәсе килә. Моңа дәлил булып тора Бухари һәм Муслим җыентында килгән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер күркәм хәдисе.
Алла Субхану ва Тааля ди мөмин мусульманга ди берәр төрле кайгы хәсрәт, борчу, авырту бирә икән ди, шул сәбәпле ди гөнаһларын гафу итә, кафарат кыла ди. Хәтта ди бер энә ди тәненә төртелсә дә ди. Ягъни энә тәненә төртелеп, кичкенә генә авырту китсә дә ди, шул сәбәпле ди бер кичкенә гөнаһны ди гафу итә ди. Менә безгә килгән инде бәла-казалар безнең гөнаһларыбызны ярлыклауга бер сәбәп булып тора икән. Алла Субхану ва Тааля шушы сынау биреп, гафу иттереп, безне ахирәттә дәрәҗәбезне күтәрелүен тели. Һәм менә бу бәла-каза килгәндә белдек 3 төп сәбәпне без нишләргә тиешсең. Иң беренче чиратта без истигъфар кылып Аллаһы Тааляга тәүбәгә килергә тиешбез. Без белдек, беренчесе сынау булса, икесе бәйле безнең гөнаһлар белән. Шушы гөнаһларыбызны Алла Субхану ва Тааля инде сөртеп, чистартып, пакландырып, безне ахирәткә чиста кируебезне тели. Шуны аңлагач инде без истигъфарлар Аллаһы Таалядан гафу сорап, тәүбәләргә килеп, гөнаһларыбызны калдырырга тырышырга бурычлыбыз. Һәм сынау килде икән, Алла Субхана Бакара сүрәсендә әйтә, без ди сезне ди сынап карарбыз ди, ачлык белән дә, курку белән дә, берәр төрле югалтулар белән дә ди, һәм ди сабыр итүчеләрне шатландыр ди. Чөнки алар ди сабыр итерләр ди, һәм инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип әйтерләр ди. Без Аллаһтан һәм Аллаһка кайтачакбыз дип әйтерләр ди. Ягъни нәрсә дигән сүз? Берәр бәла-каза, күңелсез хәбәр килде икән, үзебез берәр ни проблемага юлыкты икән, без шушы дуганы әйтеп куярга тиешбез. Без Аллаһтан һәм Аллаһка кайтачакбыз дип, аннары инде сабырлык, түземлек күрсәтергә тиешбез. Чөнки сабырлык мөмин мусульманның иң төп коралы шушы кайгы хәсрәткә карата. Алла Субхану ва Тааля әйтә, инналлаһа ма'ас сабирин. Дөреслектә Алла Субхану ва Тааля сабыр булучылар белән ди. Һәм икенче аятта әйтә, ва юхиббус сабирин. Сабыр булучыларны ярата ди. Ничек итеп сабыр булырга белергә? Шушы бәла-казага мин үзем гаепле. Минем гөнаһлар аркасында килә. Чөнки Алла Субхану ва Тааля Кур'анда нәрсә ди? Нинди генә яхшылык килмәсен ди, ул мин Аллаһы Таалядан ди. Нинди генә бәла-каза, кайгы хәсрәт килмәсен ди, үз нәфсегез аркасында ди. Ягъни безнең кылган гамәлләребез аркасында. Шуңа күрә шушы бәла-казаларны инде килүенең хикмәтен, сәбәпләрен белдек. Үзебезгә хисап кылыйк. Һәр көнне Аллаһы Тааля безгә хисап кылганчы инде гөнаһларыбыз күп икән, ул гөнаһларны калдырып тәүбәгә килик, Аллаһы Тааляны гафу истигъфарлар сорыйк. Һәм инде белик, бу Аллаһы Тааляның тәкъдире, Аллаһы Тааляның тәкъдиреннән һәр вакытта да әлхәмдүлилләһ аля кулли хәл дип кабул итәргә кирәк, нәрсә генә булмасын, Аллаһка мактау дип, Аллаһы Тааляның шушы безгә җибәргән проблемасыннан да Аллаһы Тааляга сабырлык күрсәтеп, зарланмыйча, шушы тәкъдиреннән риза булып инде моны кабул итәргә кирәк. Аннан соң инде үзебезнең гөнаһларыбыз турында фикерлек уйланыйк. Субханака aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.